Казан 22 ноябрь Акбарс Краш сарайы. Менә мин монда басып торам, шуны салкын, матур көн. Бүген монда безнең ниһаять краш сезонына старт бирелә. Татарстан чемпионаты башланып китә. Һәм башны башка тирешеп, крашып ятырга ярамый дисәләр дә, заманы шундый нишләтәсең. Аллага тапшырып башлап карыйбыз. Мин Инҗи Габдуллина һәм бу Инҗиле краш рубрикасы. Әйдәгез бергәләп краш карарга киттек. Менә шунда кирдек, Оскарны киткәне. Һәм бардык форма. Рәсмилек бетте һәм башлана инде. Дәвам итәдер срагы. Инде иртә тәмамланып башланып киткән инде краш ярышлары. Менә эш киләм безнең монда бүген. Әле Душанбега карамастан шул чаклы халык килгән күрәсең анда. Аллага шөкер. Әле лайык бетмәгән икән крашыбыз. Ничек син теләшегә барып эләктең акча егете, син акча өчен көрәшә итәсең? Әйе. Әле Фаяз киткән бит әле безнең теләшегә. Ничек булды андай хәл? Бу көндә теләшегә әйбәт предложение килеп җитте. Но все-таки иләнгән малай отказа сигаден запад кудлар. Яңа эш урынына кирдем мин. Яңа эш урынында җитәкчем Теләш районыннан. Әйе. Җитәкче Әйдә диде дә. әйдә диде дә, мин дә каршы килә алмадым, ризалаштым. Ну ничә тәсе аны семья ипотека соңгыра киттем. Акча күп булганга киттеңме? Кайда? Теләшегә акча күп булганга киттеңме? Я, аңа. Теләсе күбрәк акча түләде, соңга китте теләшегә. Ну, ипи булмаганы булды, менә ипи беренче ел. Юк, бу буфетта тагынашсызмы сез или тагынашталар? Юк, монда гына. Үзегез сатып алып башлыйсыз. Әйе. 120 сум итәшер. 120. Bir стакан чәй 50 сум. Тамак китте ресторанда. Безнең краш ярышына кеше күп килгән дим бит. Относительно күп русча әйткәндә чагыштырмача. Һәм дә кыз тора нәтиҗә. Крашка беренче тапкыр килдем һәм бик дулкынланам, егетләр өчен борчылам. Шундый кызык. Нигә килмәгән? Bilmiyorum, motor егетләр матур әйме? Әйе, тамам. Мусин матур кызга гашык булдым. Гел киләчәкме крашка әйтә алып барса, киләчәкме? Киләчәксеңме тагын? Точнымы? Киләм. Шуны әйтәсең вакытта. Әле берәрсе белән фотогалатчам хәзер. Безнең март азагыннан бирле, апрельдән бирле ярышлар булмаган икән, турнирлар. Рәсми турнирлар дип әйтик инде һәм крашчылар көтеп алганнар бу краш турнирын, теге җанатарлар гына түгел, крашчылар үзләре сусаган, прям сизелеп тора. Крашчылар килә дип килә торалар, үзләре дә шуй сикреп чыгалар дип уйлабыз. Без дигән нәрсә бар. Кемдер 10 кило куа, кемдер 3 кило куа, кемдер 5 куа ала, һәм бу бик авыр процесс. Ничә кило кулың сен кулыңа берәр нәрсә? 3 ярым. 3 ярым. Кыен булдымы соң? Кыен булмады, средний дип әйтерин. Авырлык та булганы булар. Ничек куасың? Месны куабыз инде. Шул җигрем инде, мунчалар керәбез, төрлесе була. Ничек майның? Мунчада тирлисең инде әзрәк. Ашамыйча телисең шунда. Әйе. Киенеп утырмыйсың анда тун. Юк, мин обычно киенеп утырмыйм. Туп кир чыкты, аннары сөртенәсең дә, тагын кереп утырасың. Искәндәр күпме кило кулың? Авыр сораган. Если сказать, что раскинем кубинде. Не. Нигә? Дөресен кенде инде ул. Алла, ничә атна эчендә бер ай эчендәме? Бер ай, ай ярым эчендә. Аллах. Юк, я бәтеш Аллах шөкер. Ошак. Питание белән инде, этап тренировка көнгә. Матур егетләрдә, матур көрәшчеләрдә шулай яшьләр өйләнеп киткәннәр ди. Алаларга кызлар бәйләнәме, шулай өйләнеп куялармы диләр. Юк, аннан түгел бар ул. Үз вакытында өйләнеп калсам бар ул. Әйбәт инде.
Үйленгенме? Allah'a şükür bu yıl былтыр nikah kıldık. Bu yıl Allah'a şükür yıllaştık hatımda. Turmuş yaşamda. Өзің күреш яратасың ма, әлде Искәндәр күреші болғанға ғана келесің ме? Ничек әйтем? Искәндәрне яратамдыр, шуңа йөримдер инде. Bu kile alay şunusuna rahmat. Гүлнән бергә инде. Көрәшне яратам минем, потому что әти дә көрәшче иде. Ну, не такой профессиональный, но сабан туйларда всегда абсолют батыр итеп кала иде ул. Поэтому, наверное, каныма сеңеп калгандыр ул. Любой жерде ниндидер ярыш булса да гүлнән бергә поддержка бар. Аллаһка шукр шуның рәхмәт. Иреңдә көрәшче булсын дип теләгәнең булдымы? Алай көрәшче дип теләмәдем, әтигә ошаган булсын дигәнем. Менә ошаган булды инде ул. Актив утырмалый. Ленар Зиннатуллин, берсе Ленар Зиннатуллин. 10 айырма табылыс дип атала. Бер-берегезгә каршы көрәшкән булдымы? Да, вайда булды. Чекиле десантка җитәргә. Ничәсен сез бер төрле түгелме? Язда, күбрәк. Күбрәк ашый. Күбрәк ашата. Ленар Зиннатуллин күбрәк ашый. Син кайсыгы җиңдесең? Менә аны хәтерләмибез. Алдашлар чыктыралар инде булар хәзер. Менә һәр вакыт барыбер дә дус булып калырга кирәк. Aniye koramazsak niye soyuşlarız вообще? Spor jurnalistlari da basıp tura. Ilnar abla. İşlep sizde yani degende не yok, маска yok. Андыймы? Әйе, көрәш деген. Ул приближенныйлар гана бирде. Көрәш федерациясына якын күргән кешеләр. Мин сорап карадым, бирмәделәр. Илнар абла үзенең келәмен карамый нишләптер? Менә мондагы икенче келәмдәге көрәшне карап бара. Осы кызыграк ахрысы Нургалиев белән Салахов көрәшеннән. Чыгып кел инде. Рақип абый, иншалла җиңәме? Иншалла җиңәме? Анда әзгенә кала хәзер. Обидно уттырдылар бүген. Лайшлар Беларусь сатып алдылар. Якты республика. Лайышлар? Лайышлар? Да. Теләсенең ярты командасы килде. Калимуллин, Муса, еще, 5 кеше, 6 кеше. Он же половина команды, как вообще. Охренеть, вообще. Ауыл сабан тойында бір елі ғана ауыл жұрндаршылы анда бұлар олайтырға. Талхат абый микрофон ала да кычкыра. Финалай башланып кетті. Раббаником җиңә 70 килограммда. Фалях җиңә. Котлыйбыз. Илназ абый, сәнмесез? Ничек сезгә көрәш? Шунсыз булмас күбегә бит. Ничек сезгә 100 килограмм үлчәү авырлыгында көрәшәү? 100 килограмм шабый калгандар әйбәт. Калганнар әйбәт. 130 сарык китәбез.
Аңнары билгеле 21 елга апрельдән бирле көткән көрәш 2 көндә тизгенә үтте дә китте. Карагыз, ничек магыртып тизле басканнар. Барысы да ямь-яшел киемнән. Бу инде безнең Татарстан чемпионаты җиңүчеләре. We